Олар бүгін де порлы соқмақлардан жетеклешіп атлыйлар. Ғөмір күзлеріне бірге кірген үлкеннерден самимилік бір күлі. Яңа Корамалы ауылында ғөмір етуші Әлфине һәм Тимирхан Осылгәреевларның гаиләсе ярату һәм хөрмәт белән корылган. 62 еллык матур тормышта алар 4 балага гомер биреп, бүген көндә 8 онык, 6 оныкчыкларының кадерле әби бабасы булып яшиләр. Бер тыгмасаң инде шунда. Икәүләп дөньяны да бергә эшләсәң, шул инде. Береңе ошулашып торбасаң. Бер-берсенә булган ихтирам, сөю хисе күпме еллар үтсә дә югалмаган. Бүген дә бер-берсен кадерләп, кайгыртып кына яши алар. Берен сөйләгән икенче әйбәтләп кенә тыңласа, һамында каршы килмәсә, аны каршы килмәй. Каршы килсә, мин яратмыйм. Шул. Аны эндәшмәсәң, бер-береңә сүзен тыңларга кирәк шул. Самыйлаганы. Гаилә башлыгы Тимирхан абый хезмәт юлын колхозда башлый, комбайнчы, тракторчы, аннары 9 ел колхоз бригадиры булып эшли. Лаяклы ялга ул колхоз заправкасыннан чыга. Әлфинә 38 ел фермада сыер савучы булып хезмәт куя. Һәр вакыт хезмәт алдынгысы булган кыз эшкә җаваплы каравы, тырышлыгы белән хезмәттәшләренең хөрмәтен яулый. Суд әйтмәде, кыйнамады, урмады, сукмады. Андай не булмады, Аллага шөкер. Миянәемдә гайбәт булды, балаларны үйеп-тиеп кенә торды. Тегендә монда кунакларга йөрдек алай, тегендә монда кунакларга йөрдек. Мәскәүгә дә барып кайттык әлбәт. Мамзалиләрне күреп, Лили бабайны күреп кайттык. Отпуска булса киттек инде икәүләп. Ул яшьтә булуларына карамастан Осылгәреевлар актив тормыш рәвеше алып бара. Тимирхан абый озак еллар умартачылык белән шөгыльләнә. Әлфинә апа әнә һәм ыргак ярдәмендә төрле әйберләр бәйли. Тату гаиләнең сире бер-береңне аңлап, хөрмәт итеп яшәүдә. Кирәк вакытта дәшми калуда ди өлкәннәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.